я вам обувь. Вот такие старинные женские туфли. Видите гвоздики? Вот эти челеговые гвоздики. 21 апрель көне Башкортостанда милли кейем көне билдәләнә. Ошол уңайдан безнең районда ла бик күп саралар уза. Бүген район тарих туган якта өйрәнү музеена Уралкай балалар баксаһының Миләшкәй мәктәпкә әзерлек төркеме тәрбияләнүчеләре кунакка килде. Бында бәләкәстәр экспонаттар белән танышты. Экскурсовод Ольга Николай кызы уларга бик күп кызыклы мәгълүматлар һөйләне. 21 апрель милли халык киемдәр көне дип игълан ителгән бит инде. Һәм ошо уңай менән безнең балалар баксаһында төрле саралар үткәрелә. Балалар хүрәттә төшерәләр, милли киемдәр белән танышалар. Шулай ук менә музейга бүген килдек. Музейдә өйрәнсәкләр бит инде. Һәм безнең садикта офлайн диктант язып үткәрелә. Музей белән таныштыру балаларды зур уңышларга алып килә бит инде. Унда бит халкыбызның үткәне менән танышабыз, мәдәнияте менән, киемдәре менән танышабыз бит инде. Бу әлбәттә баланың артабанда үсешенә зур уңышлар алып килә. Балалар күңелендә милли рух, милли горурлык тәрбияләү, телебезне, йолаларыбызны хаклау максатында оештырылган сәяхәт кескәйләргә охшагандыр дип ышангы килә. Чөнки балаларны илебезнең, халкыбызның, милләтебезнең патриоты итеп тәрбияләү безнең төп бурыч.